Ял көне Габгади метро станциясы Камаллылар Казан халкы өчен яңа елны якынайта. Перронда театрның Кыш бабай һәм Кар кызы спектакльләрдәге әкият геройлары. Пассажирларны биеттеләр дә, җырлаттылар да, фотога да төштеләр. Бәйрәм тантанасы театрда дәвам итә. Яңа татар пьесасы конкурсы җиңүчеләрен атыйлар. Илгиз Зәйниев анда даими катнаша. Җиңеп чыккан әсәрләре Камал сәхнәсендә куелып бара. Бәби, люстра, әрімесі, Борхан ерті. Көп болды енді. Быел икенче урын аныкы. Илгиз Зәйниев. Яңа татар пьесасы 2003 елдан бирле уза. Анда драматурглар үз әсәрләрен псевдоним белән җибәрә. Шушы еллар эчендә инде 30лап пьеса сәхнәләштерелгән. Biz инде карыйбыз, ул әсәрне сәхнәләштереп буламы, ул әсәрдә ниндидер фикер әйтеп буламы, менә шул вакытта гына ул чын мәгънәсендә иҗат әсәре була. Иң куанычлы әйбер шул. Мин актриса буларак, җиңгән спектакльләрдә миңа рольләр булса, мин бик сөенер идем. Стильләр үзгәреше дә булды. Андый пьесаны без алмаска тырыштык инде күбесенчә. Менә язылып бетмәгән пьесаларны. Жюри әгъзалары бәясе буенча иң яхшы пьеса дип сагынырсыз мәсәре танылды. Аны Зәкәрия Нариман тәхәллүсле автор язган. Ул Алабугадан Артур Шайдуллин булып чыкты. Егет сәүдә тармагында эшли. Тормышның бердән бер булуы, кешенең көн күреш ыгызсында гади мөгъҗизаларны күрә алу сәләтен югалтуда. Затлы саллы драматурглар һәм алар арасында менә шушындай югары урын биләү әлбәттә көтелмәгән бүләк. 3нче урында Зөлфәт Хәким җиңүчеләргә акчалата бүләк, ә югары бәйләнгән пьесалар республика театрларына сәхнәләштерелергә тәкъдим ителәчәк. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.